Siz Totorlar Tapşı'nın qaraysiz, Uyda Flora Abdullina, İsәнмесез программада көтәреләчәк темалар. Дөньякүләм танылган галим Гүлмир Заяновның татар тарихы белән бәйле Хуннар дөньясы китабы тәкъдим ителде. Свердловск өлкәсе Шәкүр авылы мәктәбенә балалар бакчасын кушканнар. Казанның беренче татар гимназиясендә милли мәгариф мәсьәләләре хакында фикер алышынды. Россия мөфтиләр шурасында эксперт советының беренче утырышы узды. Шәхсләр сәхифәсен татар әдәбияты классика Гаяз Исхак иҗатына багышлыйбыз. Ижевский педагогия көллиятендә ел сайын татар әдәбияты классига Гаяз Исхакның тормышы эшчәнлегенә багышланган дәрес оештырыла. Яшьләр үзара фикер алыша, нәкъ биредә татар теле әдәбияты һәм тарих клубында эшләп килә. Татар сыйныфларында укучылар да йөри. Милли язмышы турында уйландырды. Гырыф гадәтләрне, милли йолларга дингә ихтирам уята һәм үз милләтеңә ихтирам тәрбияли. Мөгаллимә үз шәкертләрен кызыксындыра алган укучыларның программадан тыш Гаяз Исхакның әсәрләрен укулары да шул хакта сөйли. 200 елдан соң «Инқираз» дигән әсәре минем өчен иң беренче тетрәнеп укыган әсәрем булды. Менә бу татар халкының бердән-бер калган вәкиле Җәгъфәр, аның бәбәй тапканда үлгән хатыны Сөембикә, мәчет манарасының авып төшүе көчле давыл вакытында мине шул кадәр тетрәндерде һәм шушы нәрсәләрне күрмәс өчен Гаяз Исхакның өйрәткәннәрен, аның кушканнарын без үтәргә тиеш дигән фикер менә беренче тапкыр шул әсәрне уку белән йөрәгемә уелып калды. Василия ханым татар һәм Удмурт халкының олы шәхесләре. Гаяз Исхак белән Кедрометрия турында аларны үзара чагыштырып монография яза. Фикердәшләр аның бу хезмәте Гаяз Исхакны башка халыкларга танытуы белән дә әһәмиятле диләр. Үз юлы кыйбласы булган Гаяз Исхак гомренең күп өлешен чит илдә яшәргә мәҗбүр булса да, бар гомерен үз татарына хезмәт итүгә багышлый. Яшь буынның ана теленә булган мөнәсәбәте әлегедәй чараларда күтәрелеш ала икән, татар әдәбияты классигының фикерләре әле дәвамлы дигән сүзне аңлата. Свердловск өлкәсе мәктәпләрендә 30-дан артык укучы татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадада катнашты. Җиңәс килде дә шуңа килдем. Әсралар авыр булдымы, биремнәр? Беренчеләй авыр, арта җиңелрәк булды. Кайсыларын беләм, кайсыларын белмим. Җинче класска гына хәтлегенә татар теле укытыла. Әгәр дә инде олимпиадага әзерләр өчен булай да өстәмә әзерләргә кирәк. Булар укытылмагач инде тулысынча үзләре укырга тиешләр бик күп. Каяндыр китапларны табырга кирәк. Күп кенә китапларны таба алмадык без. Ул безнең мәктәптә китапханә түгел, авылның китапханәсендә ул китаплар юк. Җиңүчеләр Казанда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән яшьтәшләре белән ана телен камил белүләрен испат итәргә җыеналар. Свердловск өлкәсендә мондый вакыйга 12-нче тапкыр уздырылган. Татарстанның даими вәкиллек бинасында оештырылуы да әһәмиятле. Екатеринбургның төбәкара институты белән яшьләр үзәгедә ярдәм кулы сузган. Биремнәрне Татарстаннан алганнар. Фән ягыннан чыгып караганда ул бик кирәкле бер. Икенче яктан кеше үзен тулы кеше иттереп хис итәргә теләсә, ул барыбер үз телен белергә тиеш. Чөнки без барыбер урыс була алмыйбыз, без марый була алмыйбыз, без инглиз була алмыйбыз. Без ул телләрне бик матур иттереп өйрәнә генә алабыз. Әмма үзеңнең кем икәнеңне белеп, горурланып яшәүдән дә бәхетле кеше минемчә юк. Шуңа күрә үз теленне белү бик зур бәхет. Телсез милләт була алмый татар әдәбияты классига Гаяз Исхак әлеге фикерне бар хезмәтләре белән аңлатырга тырышкан. Хәзер татар дөньясында булган хәбәрләргә кыскача күзәтү ясарбыз. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне уңайнан зыялылар һәр елдагыча һәйкәле янына җыела. Җәлил һәм аның көрәштәшләренә чәчәкләр салына.
Музейда Жәлилнең мабит дәфтәрләреннән шигырьләр укылды. Бу көнне тарихи җыентыкның төп нөсхәсен күрү мөмкинлеге дә тудырыла. Ул Милли музейда 1966 елдан бирле саклана. Мәскәүдә иҗат итүче татар композиторы Сәйяр Хәбибуллинга 80 яшь. Юбилей хөрмәтенә уздырылган концерт «Дөнья» дигән зур концертлар залында оештырылды. Туган Новгород өлкәсендә туып үскән Сәйяр әфәндегә хезмәтләре өчен Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән исем бирелде. Россия мөфтиләр шурасы да галиҗәнәп сәнгать дөньясында үз юлын, кыбласын тапкан татар композиторының хезмәтенә рәхмәт әйтеп, медаль тапшырды. Чыгыш ясаучылар Сәйяр аганың тыйнак, кешелекле сыйфатларына тукталдылар. Әсәрләре яңгырады, сәнгатькәр музыкаль инструментта үзе уйнады. Яшнәп яшисе килә. Бөек Ватан сугышы ветераны Шиһабетдин Садыковның яңа китабын нәшер итүгә Россия хөкүмәте җитәкчесе Владимир Путин ярдәм кулы сузган. Ветеран актив булуы белән сокландыра, ул иҗтимагый оешма Аксакаллар шурасын җитәкли. Мәскәүдә Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тууына 105 ел тулуга багышланган бәйге узды. Билбау көрәшендә катнашучылар арасында төрле милләт вәкилләре бар. Турнир 120-дән артык спортчыны җыйды. Тагын шунысы хак, бәйге 4нче тапкыр Муса Җәлил исемен йөртүче татар этно-мәдәни компонентлы мәктәптә уздырыла. Алдыда безнең белән бергә булыгыз. Тіліне үйретірге керек. Аңа мына ниндер өзінің Татарстанның политикасы боларға керек. Енді шулай булгач, мен тағы да өзіміздің театрға қайтып қалам. Міне театр, міне шул нәрсені эшләүдә, бик зур ярдәм күрсәтергә мөмкин халыкка. Һәм шулай булгач, димәк театрларга игътибар итәргә кирәк. Biz bir iş işleybiz. Biz şul Tatar için işleybiz, özümüzün millet için işleybiz. Til yo'qolmasin deybiz. Özümüzün Tatar ekanligini unutmasınlar, bilsinler, şunu bilan g'ururlanib yashasınlar degan. Mana şuna işleybiz. Şulay bo'lgach, bu bizning baribizning ishi. Моннан 2 ел элек Татарстан Яңа гасыр каналының иҗат төркеме Свердловск өлкәсе Шәкүр авылында булганда өлкән сыйныфлар өчен мәктәп ябылган күренешенә тап була. Татарлар программасы аша укытучылар авыл хакимиятенең борчуын да җиткергән идек. Озак та үтми, авыл халкы зарланудан мәгънә юк, чыгу юлын үзебезгә эзләргә кирәк дигән фикергә килә. Демографик күрсәткечне ничек тә җайга салу уңайнан мәктәпкә балалар бакчасын кушканнар. Заманында әлеге мәктәпкә 600 бала укырга килгән, хәзер исә 20гә генә калган. 2 ел элек укучыларның саны укытучыларныкы белән тигезләшкән. Мәктәпне ябырга кирәк дигән фикер дә яңгыраган. Шәкүр авылында гомер итүчеләр белем учагын ничек тә саклап калырга тырыша. Әгәр дә безнең менә күрше авылда безнең поселок дип атала инде ул Красноармейск. Шунда күчерсәләр безнең татар балалары юкка чыга дигән сүз. Чөнки безнең менә авылда әле балалар саны күбәя елдан ел, менә әле икенче группа ачтылар садик. Biz ышанабыз, что безнең мәктәбебезне бетермәсләр, япмаслар. Бездә бар уңайлыклар да бар балаларга укырга. Зарланудан мәгънә юк. Мәктәп коллективы чыгу юлын үзебезгә эзләргә кирәк дигән фикергә килә. Һәм белем учагына балалар бакчасын кушарга булалар. 1 гыйнварда уйларын тормышка да ашыралар. Февральдә 2нче төркем ачуга да ирешелгән. Демографик күрсәткечләр дә киреңнә булса да алга киткән. 10 баланы кабул иткәннәр. Өлкә хакимияте Шәкүрне киләчәксез авыл исемлегенә керткән кертүен. Биредәгеләр мондый караш белән килешми, көрәшергә исәп иткән. Зур класс 5 бала белән сорала, һәм безнең 5 укучыда компьютер җитә. Аны классыбыз бар. Дәресләребез 5нче класстан башлап 9нчы класска кадәр компьютер дәресе бара. Һәм укучылар бик тырышып, дәресләрдән соң калып та бик тырышып, яратып бу дәрестә катнашалар. 500гә якын хуҗалык бар, яшь гаиләләрне эш белән тәэмин итү мәсьәләсен хәл итү кирәкле гамәлләрдән. Күп гаиләләр бары үз хуҗалыгы белән генә шөгыльләнә. Безнең авылда бик күп мастерлар яшәгән, кулдан эшләгәннәр балта белән генә шкафларны, комодларны, стелләрне барысында. Авылның үткәне мәктәптә оештырылган музейда чагылыш тапкан. Аны бар гомерен балалар укытуга багышлаган. Хәзер инде лаеклы ялда Рәшидә ханым Вәлиева оештырган. 3 музейм бар бүгенге көнне. Бу 2нче музейм була. Килгә саскан идем 91нче елны инде бирде. 1нче музейм Үрмәкәй авылында. Анда астым 1нче укучылар белән бергә җыябыз.
Менә шулай тупладык инде бүтән нәрсәләрне, ишкә әйберләрне берсендә югалтасы килми, халыкка җиткерәсе килә. 70 яшьлеген туганнары белән бергә каршылаган Рашида ханым шигырьләр дә иҗат итә. Ул Шәкүр авылына 16 ел элек килен булып төшә. Рамазан ага белән гомер итәләр. Беренче никахларыннан балалары, оныклары бар. Килгән кунакларны авыл тарихы белән таныштыра. Һәр экспонатны берәмтекләп җыйган. Укучыларга авылда татар мәктәбенең эшләве ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнлеген аңлата. Өлкән буын вәкиле мәктәбең булмаса, бу авылның киләчәге юк. Соңгы ноктага җитмәс өчен татар авылында яшәүчеләр җиңсызганып эшкә керешергә тиеш. Ата-бабаның нигезен нык итеп тоту ул һәрберебезнең бурычы дип саный. Татар зиялыларының милли мәгарифне умыртка баганасы белән тиңләүләре очраклы түгел. Заман технологияләре теле белән дә әйтсәк, соңгы вакытта кешенең умыртка баганасына вирус кергән. Һәм чыгару юнәлешендә фикерләр алышу бара. Бөтен Россия татар гаиләсе фонды рәисе драматург Туфан Миннуллин көнүзәк мәсьәләне хәл итү максатыннан һәр мәктәптә милли мәгарифнең торышына багышлап очрашулар уздыруны күз уңында тота. Казанның беренче татар гимназиясендә гаилә сайты эшли башлаган. Чын татар мәктәбе. 21-нче гасыр белем учагы чын татар мәктәбе булса иде дигән теләген юллаучы 8-нче сыйныф укучысы Булат Гыймадутдинов Казанның беренче татар гимназиясенә Атар бистәсеннән килеп йөри. Атарда бар мәктәп. Әле шапында җырсыз? Чөнки бу мәктәп яхшырак. Монда яхшырак белем бирәләр. Яхшырак технологиялар. Булатка ана теленең кирәклеген әти-әнисе яхшы аңлаткан күрәсең. Алай булмаса йортларыннан янәшәдә эшләгән рус мәктәбендә түгел, ул татар мәктәбендә белем алыр иде микән. Көн сайын мәктәп автобус ярдәмендә укырга килә. Бирдә теләүчеләргә мондый мөмкинлек тудырылган. Очрашуда беренче булып сүз алган татар зиялысы Разил Вәлиев туган тел белән гаиләнең аерылгысыз төшенчәләр икәнлегенә тукталды. Әгәр дә гаиләдә нигез салынмаса, туган телгә, үзебезнең тәрбиябезгә ул мәктәптә генә ул ныгып аякка басып китә алмый. Алар һәр вакыт бергә булырга тиеш. Тарих битләренә күз салып, депутатларның татар телен дәүләт теле итәр өчен җиңел булмаган бәхәсле көннәрен искә төшерде. Шуңа диде Разил Исмәгыйль улы Татарстанның һәм Россия конституцияләренә беркетелгәнчә эш юнәлешне алып барырга кирәк. Артка чигенүнең юлы юклыгын тәфсилләп сөйләде. Моннан 45 ел элек бу гимназиягә килеп, ул вакытта 35-нче мәктәп дип аталган була, очрашуларда катнашуларын да искә төшерде. Сүзләрен шигъри юллары белән төгәлләде. Җырлый бүген бөтен дөнья тургай телендә. Мин кушылып җырлыйм аңа туган телендә. Элеклектән данлыклы мәктәп татар бистәсендә урнашуы белән дә әһәмиятле. Ул чырларны күз алларга ярдәм итүче музей да эшләй, экспонатларны үзләре җыйганнар. Кайчандыр бу мәктәптә ашсу остасы Юныс Әхмәтҗанов та укыган. Һәр күренекле кешеләре турында белешмә бирелгән, укучылар экскурсияны үзләре алып бара. Бу күренеш аларны үз тарихлары белән кызыксынуга да китерә. Кайчандыр бу мәктәпне тәмамлаган хәзер инде мәктәп директоры Гөлфия ханым Шәмсиева җиткерүенчә, элек тә биредә татар, рус, инглиз телләре тирәнтен өйрәнелгән булса, хәзер дә ул шулай алып барыла. Аны заман технологияләренә җайлаштырганнар. Узган ел гимназия информацион технологияләрне оста кулланучы белем учагы статусына да лаек булган. Татар гимназиясында биеп җырлап кына, татар шигырьләрен өйрәнеп кенә балаларны җыеп булмый дигән фикергә килдем һәм мәктәпне яңа юнәлеш, информацион технологиялар юнәлеше буенча алып киттем һәм бу ел безнең өчен бик уңышлы булды. 2008 елда безнең сайт иң яхшы республика сайты исеменә лаек булды. 2007 елда без Россиянең иң яхшы мәктәп исемлегенә кердек. Бүгенге көндә 500-гә якын бала белем ала, 84-те беренче сыйныфка укырга килгән. Ата-аналарның соравы буенча төгәл фәннәрне рус телендә дә укыталар. Рус классларында бераз күбрәк инде балалар. Монда инде нәрсә тәэсир итә торгандыр нарга. Безнең җәмгыятьтә татар теленә караш тәэсир итә микән? Ләкин инде А классына балаларны кертүче ата-аналар да бар. Айырмасы 3-4 балага гына булса да, соңгы елларда бу күренеш күзәтелүен җикерделәр. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф һәм төбәгара хезмәттәшлек бүлеге мөдире Равзи Натуллин очрашуда катнашучыларга мөрәҗәгать итеп, әйдәгез һәрберебез бу мәсьәләне җайга салу өчен үзебездән башлыйк. Балаларыбыз, оныкларыбызны татар мәктәпләренә бирик диде. Ата-аналар белән эшләүнең җитенкерәмәвенә тукталды. Бөтен Россия татар гаиләсе фонды директоры Миләүшә Гайфуллина әлегедәй очрашулар һәр мәктәптә уздырылачагын җиткерде. Һәр ата-ананың күленә үтеп керүне, алгы сызыкка куеп эш юнәлешләрен алып барачаклар.
Әлдә ярый дусларым бар күңелне юатырга. Дөрес, бу мәктәптә белем алучы буынның дәвамчылары үз балаларын кайсы мәктәпкә бирергә дигән сорауны куймаячак. Җавап алдан ук әзер. Алар аны очрашуда мөгаллимнәргә, мәгариф хезмәткәрләренә тарихи мәгълүматлар аша театральләштерелгән тамаша белән аңлатырга тырыштылар. Ешрак карыйк әле көзгеләргә. Төсмерләнә бүген кем анда? Туры карыйк. Кемнәр икәнсең без? Ни кылабыз? Ничек яшибез? Ата-бабаларыбызның изге исемен онытмадык микән әле без? Заманның яман чүп-чарына бетмәдеме җаннар буялып? Йөрмибезме туган телебездә? Сөйләшергә кайчак ялып. Йөзе дә юк, әйтер сүзе дә юк. Кемнәр үстерәбез алмашка? Күп нәрсәгә инде күз йомабыз. Күңелләрне инделәм баскан. Хәтерләрдә ни бар? Маңкортларга әйләндекме без? Төбәбрәк бер карагыз әле көзгеләргә. Булса көзгегез. Балада мотивация булдырып, яки кызыксындыру тудырып, кына бу яки теге мәктәп яки гимназияның абруен күтәрә алабыз. Һәм инде ул әлбәттә бер урынга бер түгел 2-3 бала килергә мөмкин. Менә шул юнәлештә әлбәттә безгә эшләргә кирәк. Беренче татар гимназиясе югары уку йортлары педагоглары белән үзара элемтәдә эшли. Дәреслекләр дә әзерләнә. Гомумән биредә тәҗрибә алмашып эшләү күзгә ташлана. Нәкъ менә элеккечә биредә милли мәктәпләр институты урнашкан. Дөньякүләм танылган галим Вильмир Заяновның Миргунов «Хуннар дөньясында» дигән рус телендә 500 данәдә китабы нәшер ителгән. Матди чыгымнарын зыялы үзе каплаган. Ул $6000 төшкән. Фәнни хезмәтнең бастырылуы төрки дөнья халыклары өчен вакыйга буларак кабул ителде. Тәкъдим итү кичәсеннән репортаж. Миргунов «Хуннар дөньясы» китабы тарих белән бәйле күп сюжетларны яңаша фикер йөртергә мөмкинлек бирә. Дөнья мәйданындагы китапханә архивларда аз данәдә сакланган чыганаклар өйрәнелгән. Чыгыш ясаучылар бабаларыбызның хуннардан соң булган дәвамчылары турында аз белә идек. Фәнни хезмәт шул бушлыкны тутырырга ярдәм итә диләр. Көнбатыш Европа турында без бит инде бик югары сөйләргә яратабыз. Ул цивилизация белән ярышырлык, аны баетырлык цивилизация булганын күрәбез. Бу бер як. Икенче яктан бу китап безнең татар галимнәренә генә түгел, гомумән Россия галимнәренә дә дип әйтергә мөмкин үрнәк булып тора. Ничек чыганаклар белән ничек оста итеп, ничеккә итеп, үзең теләгән нәрсәне генә күрмичә, күрергә теләмәгән, ишетергә теләмәгән нәрсәне дә күреп, чыганаклар никадәр күбрәк өйрәнелеп халыкка бәян ителсә, ул яхшы, сабак алу өчен дә әһәмиятле. Казан дәүләт университеты профессоры Әсгар Мөхәммәдиев хун мәсьәләсен тирәнтен өйрәнүче галим, яңа караш дигән китап әзерләнүен җиткерде. Хуннар телендә сугылган беренче акчалар, тәңкәләр сукканнар, ул инде яңа эрага кадәр 2нче гасырда Туран дәүләте, ул менә хәзерге Түркстан Туран дип аталган. Шунда Үргәнич шәһәре башкаласы булган. Шушы Үргәничтә хуннар исеменнән, хун патшалары исеменә тәңкәләр сугылган. Бик матур рәсемнәр белән. Аны аңлаган кеше, укыган кеше юк иде, мен шуларны менә шул күп нәрсәләр берүем аркасында теге мактанып әйтте, ул татар телен битереп чыкканга күрә, шуларны укый башладым мен һәм укыйм. Хуннар дигән сүз ул бик җылма сүз. Аны скифларында хуннар диләр, ватларның бер өлешендә, хәтта аларның дошманнарында бер өлешендә хуннар исеме белән йөрткәннәр инде. Шуңа күрә бу тарих өчен мәгънәсендә катлаулы, чөнки бу хуннар тарихы гына түгел. Әйтергә мөмкин, бу вакыттагы бөтен Евразияның, дөресрәге бөтен Евразияның иң зур өлешенең тарихы. Америкада гомер итүче татар зыялысы Вильмир Заяновның яңа китабын тәкъдим итү кичәсе татар халкының тарихын өйрәнүчеләр өчен очрашу урыны булды. Безнең тарихыбыз бик тирән. Бәлки безне шушы хун тарихы берләштерер, бәлки безне дуслаштырыр. Сикереп үтик булган Алтын Урда чорларын һәм хун скиф тарихларын да үзебезнең тарих буларак өйрәнә башлап ялмый. Әлбәттә башкортлар кебек шикне узарга ярамый. Дөнья бездән башлаган дип әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә генә белә дөньяны кемнән башлаганын. Әмма ләкин татар тарихыннан башка дөнья тарихы юк. Менә моны ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Скифлар, бунлар, төрки татарлар, ул без дип ачыктан-ачык кирәк.
Һәркемнең күңеленә үтеп кирерлек популяр тарих китапларын язу кирәк дигән фикерләр яңгырады. Алпазат Мсагыйд Хабибуллин тарих дәресләрен 4нче сыйныфка кадәр генә түгел, яшьләр аны балигъ булгачтан укырга тиешләр дигән сүзләрен ассызыклады. Безне нинди исемнәр белән генә атамасыннар. Татармы, болгармы? Мин Болгардан Ульяновскидан бер җегет шалтыратка шәйттем. Җаным, татар болгар бер халык ул. Болгар, болгатыр да. Ташлар. Татар ташка кадак каба, илен, халкын саклар. Шуннан шалтыратмас булсын. Шагыйрә Нәҗибә Сафина бу көнгә туры китереп яңа шигырен алып килгән иде. Ял көне, югыл тарихта, милләт җаны көйгәндә, милләт өстенә гел нахак, гаип, гайбәт өйгәндә. Ял көне, инде 5нче гасыр ял итә татар, алҗыган әмә җаннары көтә качан таң атар. Тарихны өйрәнүче галимнәр нәшер ителгән басмага карата үз фикерләрен җиткерләр. Җәмәгать эшлеклесе Илдус әфәнде басманы киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итүчеләрдән. Америкадагы нур итүче дөнья күләм танылган галимнең татар тарихы белән кызыксынуы мәгълүм. Бу аның 4нче китабы. Вил Мирзаянов инглиз теленнән рус теленә тәрҗемә иткән китапны Майнхан Гельфин язган һәм ул аны гүриясе булу аркасында төгәлләмәгән. Вил әфәнде басманы ничек бар шулай тәрҗемә иткән. Тарихын белмәгән милләт, тарихын белмәгән кеше ул милләттә булып яши алмый, кешедә булып яши алмый. Тарих безгә алдагыны күрү өчен кирәк. Зыялы Вил әфәнде бу юнәлештәге бәяләп бетергесез хезмәтен дәвам итә. Чираттагы басмасын әзерләй һәм үз фондын булдыру уе барлыгын да җиткергән. Безнең милләт өчен файдалы галим гыйльми эшләр өчен бирәчәк. Төрле өлкәдә. Әдәбиятмы, тарихмы, физикамы, астрономиямы һәм уяның бигезгә бу инде шактый күләмдә булырга тиеш. Буны ел сайын бирергә тиеш бу бүләк. Тукай премиясеннән да ким булмаска тиеш дигән шундый фикер әйтелде. Уннар дөньясы китабы 500 дәнәдә нәшер ителгән галим Вил Мирзаяновның матди ярдәме белән чыгарылган. Мәскәүдә мөфтиләр шурасы эксперт советының 1нче утырышын үткәрде. Шулай ук бу көннәрдә мөселман дөньясы Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен билгеләй. Хәзер кайбер вакыйгаларга күзәтү ясарбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәүлид кичәсе Коръән сүрәләрен укудан башланды. Соңыннан хәзрәтләр Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлы турында тулы белешмә бирделәр. Әхлакый кыйммәтләрнең әһәмиятен аңлатырга тырыштылар. Демократияның кануннары да җәмгыятебезне чистарта. Мөселман илләрендә әлеге бәйрәмне 3 көн дәвамында үткәрү гадәти күренешләрдән. Мансур хәзрәт халыкның ихтыяҗын исәпкә алып, Мәрьяни мәчетендә бу ай ахырында Мәүлид кичәсен тагын уздырырга ниятләүләрен әйтте. Халыкта рухи бушлык бар. Менә күбрәк бәлки бүген әтиләр, әниләр шуны аңлатсалар. Улым нәрсәсенә бу дип, әлбәттә без үзебезгә аны башкара алабыз. Әмма чыгу юлын шул, менә әгәр дә дини тәрбия бераз бирсәләр, ахлакны билсә күбрәк, ул әлбәттә. Казанда 60 мәчет мәхәллә бар. Якшәмбе көннәрендә теләүчеләргә дин сабаклары укытыла. Килүчеләрнең күбесе мөнәҗәт әйтү осталары. Төркиядән килгән Баһадир хәзрәт аны төрек телендә ирештерде. Кайбер урыннарда Мәүлид бәйрәме үзе исән чакта үткәрелмәгән икән дип йөрүчеләр дә бар. Әмма ләкин үзе исән чагында әле аның җир йөзенә рәхмәт өчен җибәрелгәнен ул белгән әлбәттә. Әлбәттә ул тыйнак, җыйнак, акыллы, әдәпле. Әлбәттә үзенең исән чагында ул туган көнен үткәреп тормаган. Әмма ләкин без аның үрнәк чыганагын үрнәк итеп алып, без аны өйрәнергә тиеш һәм яшьләргә тапшырырга тиешбез. Вакыт җиткәч бир мәдрәсәгә, укыр язар хаттаныр, өстеңә килеп Коръән укыр, синең рухың шатланыр.
Җырчы Рәшит Сөлейманов мөнәҗәтләрне ата-бабасыннан ишетеп үсә. Концертларында да яңгыратмый калмый. Залда төрле өлкәнең танылган кешеләрен күрергә мөмкин. Аңлашыла ки, рухи азыкка һәрберебез дә мохтаҗ. Мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани мәчетендә 2009 елда Әл-Мәрҗан дигән төркем оештырыла. Алар борынгы көйләрне башкарды. Ижевск мәчетендә дә Мөхәммәд пәйгамбәрне ешрак искә алалар, вәгазьләр укыла. Әнисә ханым Закирова 10 елдан артык дин сабаклары алып бара. Хәзер пәйгамбәрбез кушып калдырганны үтәр өчен барлык мөмкинлекләр барлыгына сөенеп бетә алмавын әйтте. Иман Нуры мәчетенә 100дән артык кеше йөри. Курс ахырында имтиханнар алына. Мәскәүдә дә бәйрәм вакыйгасы уза. Бу көнне беренче тапкыр эксперт советының утырышы булды. Ул Россия мөфтиләр советы каршында оештырылган. 40тан артык төрле өлкәнең вәкилләре фикер алыша. Кайсы вакытта дин әһелләре үзләренең сүзләрен әйтә алмаганда, киң җәмәгатьчелек исменнән безнең журналистларыбыз әйтәләр, юристларыбыз әйтәләр, безнең фән галимнәребез әйтәләр. Алар безнең җәмгыятьтә тынычлык, иминлек, халыклар арасында дуслык, туганлык һәм диннәр арасында да хөрмәт, хезмәттәшлек булсын өчен үз өлешләрен кертергә тиешләр. Россия мөфтиләр шурасының вазифасы рухи дини үсеш юлында хезмәт итүдән гыйбарәт. Дөрес, күп очракта Дираул хәзрәт сәяси иҗтимагый өлкәләрдә дә үз фикерләрен җиткерергә кирәк була. Киләчәктә бу эшне эксперт советына кергән әгъзалар белән берлектә тормышка ашырырга уйлыйлар. Бүгенге менә шулар киләсе атнага кадәр сау булыгыз.